Бу көннәрдә Казанда хәзерге Россиянең фән мәгариф киңлегендә традицион диннәр теологиясе халыкара фәнни гамәли конференциясе уза. Фәнни җыелыш 5-нче бөтен Россия фәнни гамәли конференциясе кысаларында үткәрелә. Әлеге чара ковидка каршы саклык чараларын күреп оештырыла. Конференциядә күрсәтелгән темалар турында алдагы язмада. Пандемияны исәпкә алып, конференцияда урынга килеп тә читтән торып та катнашу мөмкинлеге бар иде. Катнаш форматта узган конференцияда Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы министрлыклары, ведомство вәкилләре, Россиянең теология укыту юнәлешен тормышка ашыручы, шул исәптән ислам дини югары уку йортларының 10ннан артык ректоры һәм башка вәкилләре катнашты. Теология ул бүгенге көндә дини белем һәм шул ук вакытта дәүләт дипломы бирә торган белгечлек. Һәм шуңа күрә әлбәттә ислам теологиясе турында сүз алып барганда без беренче чиратта инде дини белемле һәм шул ук вакытта инде дөньяви диплом белән безнең җәмгыятьнең төрле өлкәләрендә эшли алырлык кешеләр чыгарга тиешбез. Конференция кысаларында төп эш юнәлешләре илнең рухи иминлеге, дин-ара татулык, дәүләт һәм дин арасындагы багланышлар, фәнни педагогик һәм дини берләшмәләрнең үзара хезмәттәшлеге. Ассоциация на сегодня объединяет 70 ведущих университетов России духовных школ. Ассоциация Россиянең 70 әйдәп баручы университетын һәм рухи мәктәпләрен берләштерә. Шул исәптән Россия Ислам институтында ел сайын Татарстан Республикасы өчен шундый әһәмиятле һәм саллы чара 3нче тапкыр уздырыла. Безнең форум елдан-ел баетыла, тулырак, кызыклырак оештырыла. Экспертлар арасында Дагыстан, Чечня, Ислам институтлары мөгаллимнәре дә бар иде. Мөфти Камил хәзрәт Самигуллин әлеге конференцияның ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы алдыннан узуын ассызыклады. Татарстанда шундый чараның узуы безнең сөйдерә, чөнки Татарстан ул бөтен Россия, хәтта Россиягә дә түгел, бөтен дөньяга үрнәк булып тора. Конференцияның төп оештыручысы булып фәнни белем бирү теология ассоциациясе тора. Оештыручылар статусында конференцияны Россия Ислам институты, Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте, Рус православие чиркәүнең Казан епархиясе, Казан православ рухи семинариясе ислам мәдәнияты, фән һәм мәгарифкә ярдәм фонды ярдәме белән уздырыла. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары.